Ушы көндәрдә Күгәрсен районының Дауыт Кайып авылында яңы дөнья күргән Дауыт Кайып изге туган бишек дип исемләнгән китаптың исем туюы узгарылды. Дауыт Кайып изге туган бишек, йөрәктәргә һин бит ям генә, тарих хаклап, газиз авылкаем, балкып яшә мәңгегә. Якташыбыз шагыйрь Рәмил Янбәковтың туган авылына арнап язган «Авылыма мәдхия» шигырь юлдарынан башланып киткән 500 биттән торган китаптың эстәлеге бик бай. Тарихи сыганактар, архив язмалар, фотоһүрәттәр һәм төрле әдәби кумарткаларны үз эсенә алган китап Урал хәйрия фонды ярдәмендә нәшер ителгән. Шагыйрьләр, язучылар, төзүчеләр, хәрбиләр, авыл хуҗалыгы эшчәннәре, гомумән тырыш кешеләре менән дан тоткан Дауыт Кайып авылы тарихы бер урынга тупланган дигән дә була. Бүген авыл гына байрамы түгел, китап байрамы был безнең өчен зур әһәмиятле. Бүтеп барган авылдың шундай матур китап чыгаруына ничек куанмайһың да, ничек шатланмайһың. Бұл безнең тарихыбыз, илебезнең тарихы. Бұл безнең ата-бабаларыбызның тарихы. Бұл безнең авылда яшәгән халыктың көн күреше һәм яшьләребезнең яшьләребезнең алдагы киләсәге турында тупланган мәгълүматлы китап был. Китап алдагы буындарга ла аманат булып, алдагы буындарга ла кумартка булып калыр дип уйлайбыз. Алдагы буындар үзләренең китаптарын чыгаралар, әмма ләкин бу китапты кабатлап булмай, бу китап улар өчен нигез булып торыр дип әйткә килә һәм уларга алдагы шундай кайыпты хүндермәйсә, кайыпты данлап безнең химак яшәүләрен теләйбез. Матур табигать кысагында, урман, таудар арасында яелеп яткан Дауыт Кайып авылы тарихы бай һәм йөкмәткеле. Шугалырда авылдың аксакалы Ишмөхәмәт Арысланбәков ян төяге хакында китап сыгару уе менән күптән янып йөри. Безнең киләсәк буын авыл тарихын, унда туган, эшләгән кешеләрнең тормыш юлын истә тотырга тиештей Ишмөхәмәт улатай. Аллаға шүкір, мына быел матур итеп китап нәшерләнде, әйбәт итеп китап басылып сықты. Редколлегия бұл іште нык эшләнде, шул материаллар йыйдык, архив материаллары алдык. Шунан авылдашлар да ярдәм иттеләр бұл іште. Оларға зур рәхмәт белдерәбез. Шуңа китапты быел баттырып чыгарып, шулай бүген байрам үткәргә насип итте Алла Тәгалә. Китап туе байрамы йылы һүзләр, йыр-моң, төрле тарихи белешмәләр менән хугарылып барды. Стәрлетамак калаһыннан, район мәдәният һарайынан килүче артистлар халыкты бейетте лә, йырлатты ла. Сыгыш яһаусылар авыл киләсәгенең якты булуын, уның вакытында югалып калмавын, бөтерелмәвен тел өсенә алды. Ысынлап та, һуңгы елларда авыл яңы төс алды тиһәк хата булмас. Зур-зур карагай йорттар халынды, һәр курала тигерлек мал туар бар. Авыл бидәге мәсҗид манараһынан азан тавышы тынмай, хатта күрше авылдар менән тоташкан юл араһына асфальт юлда төшәп куйдылар. Яшәргә тырышһаң, һәр җирдә уңып була дип кайыптар. Авылыбыз матур, авылыбызды яратабыз, субботниклар булһа эшләйбез, мәсҗидкә йөрибез, ураза байрамнарын матур итеп үткәрәбез, үткәрдек инде. Менә китап байрамын үткәрәбез, 9 май менән бергә килеп сыга инде.
Hundan Kurban bayramlarına әзерләнәбез, Алла бирһә. Халык матур яшәргә тырыша, егәрлеләр. Нисек әйтәм, безнең җитәкчебез менә муллабыз Ишмөхәммәт абзый. Ул безнең нисек дип әйтәм, горурлыгыбыз да, аккакалыбыз да, бөтен агатаянабыз. Бу безнең ышанычлы җитәкчебез дип әйтәм инде. Ызма, кеүек, туган еребездә